туган авылым, хәлең ничек? Ничек яшәп ятасың? Нигә икән шул кадәрле син үзеңә тартасың? Җан тартамы, кан тартамы? Синдә туган бишегем? Кайтып кер идем дә бит. Ябык тора ишегең. Нигез дә тора урынында. Юк, сатылды ул нигез. Әти, әнием шул нигездә яшәделәр бик тигез. Әмма язмыш кырыс булды. Канатларын каерды. Бер атлы киттегез сез. Язмыш безне айырды. Башта әнием күккә инде. Сыңгырак әтием. Сезгә рәхмәт хисләремне ничек кенә әйтәм. Нигез һәр чак көтеп тора. Әти әни нигезе. Я бер Раббым, әйт әлесен. Шулай дөнья тигезме? Яшь чакларының төсен саклый. Әти, әни җылысын. Туган җирем, туган йортым. Иң моңлы җырым син. Кайтам әле, очып кына. Кайтам, туган бишегем. Үз кулларым белән ачык. Ябык булган ишегең. Автор Гөлнур Галимова.